Алдагы кытлау сәләмен Самара өлкәсе Шигоны бистәсенә ашачак. 1 гыйнвар көнне үзенең 60 яшьлек юбилеен зур Черкли авылында туып үскән милләттәшебез Сулейманов Зәкәрия Шаип улы каршылаган. Әлеге гомер бәйрәме белән аны чын күңелдән Саратов өлкәсе Тиргачи бистәсеннән Сулеймановлар гаиләсе, Сылман абый, Фәридә апа, уллары Илдар, Лукман гаиләләре белән, Шигоныдан Фәрисә җиңгәсе, Сызрын шәһәреннән Алиса апа һәм Хөсәин абый безнең тапшыру аркылы кытлап китергә булдылар. Безнең якыныбыз 6 балалы гаиләдә 4 ага-эне һәм 2 апа-сеңел арасында үсте. Ишле гаиләдә туып үсүе йыгынты ясадымы икән, ул үзе дә ылыгаеп җитеп, яраткан тормыш иптәше Рәйсә белән гаилә корып, инде 39 ел бергә гомер итү дәверендә 2 улларын, Камил белән Алины һәм кызлары Асияны тәрбияләп үстереп, бүгенге көндә 8 уныкның әби-бабасы булып матур гомер итәләр. Әйтергә кирәк, Зәкәрия абыйның әти-әнисе бик иртә бу дөньяны ташлап киттеләр. Ләкин аларга иң кыйммәтле булган затны, белемне тапшырып өлгерделәр. Мәрхүмә әнисе Хадиша Муталлаб кызы абыстай буларак үз улына бар белемен тапшыра. Һәм бүгенге көндә Шигоны бистәсендә без аны үз хәзрәтебез итеп күрәбез. Бар дини мәҗлесләрне, аятларны безнең бәхеткә башкарып, динебезне куәтләп, аны үстерүдә күп көч куеп яшәүче якыныбыз ул. Алма алмагаштан ерак китми диләр. Алиебыз да әтисенең йыгынтысында шөкер Аллага дин юлы буенча барып, Самара шәһәренең Соборный мәчетендә имамчылык кыла. Без алар өчен бик шатланып, горурланып яшибез. Һәм бу җирдә алар сыман кешеләр күбрәк булса, дөньябыз да яктырак, матуррак, кирсезрәк булыр иде дибез. Кадерле Зәкәрия абыебыз, чын күңелдән әлеге гомер бәйрәмегез белән кытлап китәсебез килә. Һәм әле тагын бик озак еллар динебезне үстерүче, камилләштерүче кардәшебез булып, гаиләңдә хөрмәт, мәхәббәттә күмелеп, тигезлектә яшәргә язсын дип телибез. Раббыбыз үзе саулыктан айырмасын, иманнарыбыз барчабызныкы да камил булсын. 60 ел бит узып киткән, сизми, сизелми генә. Тормыш юлың синең кебек матур итәр кем генә. Син бәхетле, гаиләң тигез, инсафлы балаларын, кылган гамәлләре белән кабатлы аталарын, акыллы да, сабыр да син, тыйнак һәм итәгатьле. Гомерең буйларына сау сәламәт булсаң иде, шиксез бәхетле. Шатлык тулы якты көннәр сиңа гел юлдаш булсын. Бүгенге матур мизгелләр гел кабатланып торсын. Көннәр, айлар, еллар үткән саен, аңлап бу тормышның кадерен, яшисең син балкып кояш сыман, якты бер нур синең гомерең. Бүгенгедәй сөйкемле бул, бүгенгедәй бәхетле бул. Яз яфраклар ярганда да, җәй гөлләре үскәндә дә, көз җилләре искәндә дә, җиргә карлар яуганда да, бүгенгедәй кадерле бул, бергә булулары бик күңелле, дип җырлыйлар безнең ятларда. Аралашып кына, бергә гомер итегәле һаманда. Ходай синең барлык изге теләкләреңә, ниятләреңә дуа кылып амин дисен иде. Ныклы тазалык, гаилә шатлыгы белән, мул тормышта яшә дигән теләкләрен сезгә Зәкәрия абый, якын кешеләрегез юллыйлар. Һәм әлбәттә, алар сезгә үзләренең музыкаль бүләкләрен дә тапшыралар. Якты дөньялардан туймасак та, кабат туып булмый яңадан. Кеше бер кат туа, бер кат яши, тик бер кабат китә дөньядан. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан өзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, бер күрешү үзе бер гомер. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан өзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, бер күрешү үзе бер гомер. Ышмах булулары дөрестер ул,
geri kaytmıylar. Ni hal deyip barıp sırap bulmay, üzleri de kaytıp eytmiler. Kileşekni aldan bilip bulmay, kim gümürü koyşan üzülür. İsenlikte kübrek görüşeyik, bir görüşü üzü bir gümür. Kileşekni aldan bilip bulmay, kim gümürü koyşan üzülür. İsenlikte kübrek görüşeyik, bir görüşü üzü bir gümür. Yaşasak da ömürlerini nikdir yazıp bulmayanlardan. Yazmışlar bit bizning mangaylarga, enkey sütü bilen yazılgan. Kileşekni aldan bilip bulmay, kim gümürü koyşan üzülür. İstenlikte kübrek görüşeyik, bir görüşü üzü bir gümür. Kileşekni aldan bilip bulmay, kim gümürü koyşan üzülür. İsenlikte kübrek görüşeyik, bir görüşü üzü bir gümür. İsenlikte kübrek görüşeyik, bir görüşü üzü bir gümür. Bir görüşü üzü bir gümür.